Башкортостанда яңы хәрби берекмә төзелә. Пилотлы системалар менән идара итүче яугирлардан турган батальон 2 тапкыр Советтар Союзы герое Муса Гәрәев исемен йөртәсәк. Һаумыгыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы махсус хәрби операция яугиры Шаймуратов ордены кавалеры Илгиз Солтанмуратов. Һаумыгыз. Һаумыгыз, хәерле көн. Ихлас күңелдән үзебезнең студиялы күрүебезгә шатбыз. Рәхмәт. Мин дә бик шатмын монда булырга. Илгиз Анфирович, пилотсыз системалар гаскәрләре, улар хәзер әйтергә кирәк, безнең бүгенге хәрби сынбарлыктың, гомумән бүгенге сынбарлыктың заман талабымы? Заман талабы әлбәттә. Ул безнең киләчәккә ниндидер бер яңа төр коралыгына түгел, ул гомумән бөтен мына алып барган ысулларның бердән бер хәзерге иң актуаль, иң көнүзәк ысулы дип әйтәм. Уны әлбәттә пилотлы системалар хәзерге адакка 2 ел, 3 ел эчендәге махсус хәрби операциягә булган бүтә вакыйгалар күрһәтте. Уларның нык актуальлеген, нык кирәклеген һәм шуны күзендә тотып та безнең былтыр бит инде безнең президентыбыз Владимир Владимирович Путин тарафынан приказ чыгарылып, менә 25 елның 3-нче чирегендә ошо яңа пилотлы системалар гаскәрләре дип әйтәм, төзелделәр. Һәм быел ошо процесс нык әүдән бара. Һәм безнең Башкортстан республикабыз һәр вакыт менә ошо процессларда безнең илебезне яклау та үзебезнең батырлары белән үзебезнең исем йөрткән, безнең батырлар исемләрен йөрткән берекмәләр белән һәр вакыт бит инде алгысызлыкта булып торып, менә ошо процессларда безнең Ради Фарид улы исеменнән дә ошо башлангыч тәкъдим ителгән. Һәм безнең 20 үзәк хәрби округтың 27-нче дивизияның Россия герое Тельман Уралбаев, ул да һедің яңаракына кунак булды һедің студияла, ул да һөйләгәне. Ул менә ошо безнең дивизияла бүтә беспилотлы системалары берекмәләренең командиры буларак сыгыш яһаны аңлатты, мәгълүматты иткерде телевизор караусыларга. Һәм ошо процесс башланды. Ошо 2 ай эчендә менә 2 титтән ошо теләк белдергән егетләр килеп, күп контракт төзеп, менә укып йөрүләр инде. Уларда өйрәтәләр, һәм ошо менә мөмкинлекне файдаланып, инде менә телевизор караусыларга иткерим кирәк менә ошо мәгълүматты. Чөнки бигрәк тә яшьләр өчен, киләчәк өчен, чөнки улар берыңгай хәрби ниндидер специалист белән үзләренең граждан тормышында ла, менә тыныч тормышта ла кирәк булган специалистлардан алырга, өйрәнергә мөмкинлек бирелә. Әлбәттә, алар битендә барыбер шул призыв буенча срочная служба дип әйтәбез, 1 еллык хезмәтенә сакырыла. Уларга менә шундый ни бирә, хайлау мөмкинлеге. Әмма хайлау икәкле булырга мөмкин. Хезмәт итәһең 1 ел? Беспилотный системалар менә шул филия башланып бит инде. Контракт 1 еллык. 1 еллык контракт. Ул менә махсус безнең Верховный главный командующий Владимир Владимирович Путинның указы буенча тап яшьләр өчен, тап ошо менә срочный хезмәткә килгән яшьләргә хайлау мөмкинлеге бирелү өчен бирелгән мөмкинлек. Алар 1 ел монда гына хезмәттәме, или 1 еллык хәрби специалистка өйрәнеп, тиешле дәрәҗәләр алып бит инде, ветеран дәрәҗәһен алып, махсус хәрби операция катнашучы, тиешле льготалар, әлбәттә арук кына хәлләнеп китә алар тынышка 1 елдан тыныч тормышка кайтып, 19-20 яшьтә, бәлки кемдер олорак та булса, алар уже ныклы гына аяк баскан кешеләр булып кайталар. Ул хәвефле түгелме пилотлы системалар менән идара итүче гаскәр менән контракт туплау? Чөнки барыбер да кызыл нуктага һин юллана. Кызыл нукталар әлбәттә бар. Ул хәвеф һәр җирдә бар ул әлбәттә. Хәтта тылда ла үзебез күрәбез. Әмма шул вакытта хәзерге менә ОСУ аппаратлары алар 30, 40, 50 километрга мөмкинлекләре бар уларның. Чөнки менә Тәлмин Серикбаевич та утырала һөйләнеп бит инде. Алар алгысызлыкта тормай, ерактан гына үзләренә тыныч урыннан гына
аппаратларын күтәреп, идарә итәләр, усып кына киләләр теге. Нидер задачалар хәл итеп, куелган, уларга командирлар куйган диде. Шул вакытта беспилот системалар гаскәрләрнең бердән теге нигенә ут менән атып, шартлатып кына максатлары түгел, уларның разведкаһы, шул вакытта транспорт функциялары бар, нидер әйберләрне алып барып ташау. Шул ук радиоэлектронный борьба дип әйтәбез инде, уларга тоже уларның өстендә. Димәк, ул күп функциялы яңа гаскәр түре. Һәм бу яңа гаскәр төрендә финанс ягында һөйләп китәйек. Финанс ягы бик мин уйлыйм отошлы дип күренә, чөнки әлбәттә ул оборона министрлыгыннан контракт итгән кешегә 400 мең акча бирелә бит инде. Беренче шул ук эш хакы бит 210 меңдән башлана бит инде. Нигә карап, инде званиягә карап, уның должностына карап. Һәм бигрәк тә безнең менә республика төзегән бөтә үзенең менә исемнәрен, батырлар исемнәрен йөрткән берәкмәләр, әлбәттә өстәмә рәвештә республиканың да түләнә, шул вакытта тугандарына күп кенә өлгөтәләр. Улар турында бит инде күп кеше мәгълүм ки, шуңа бик мин уйлыйм, менә яшьләргә бик матур гына тәкъдим ул булып күренә. Ни өчен тап бына Башкортостанда тап бына ошо үзебезнең Муса Гәрәев исемендәге яңа батальонда төзергә кирәк. Башка, мәсәлән, төбәктәргә сыгып, бәлки унда финанс яктан мөмкинлекләр зуррак булалар, тәкъдимдәр. Бүтән менә нимә менә аерылып тора, ни өчен безнең дивизия тарафынан да шундый тәкъдим белән сыктылар безнең республика башлыгына ла, менә шул Россия герое Тельман Уралбаев ашала. Ул, мәсәлән, шул Тельман Уралбаевтан богатиклен битәкләгән батальонда, ул шул герой исеменә йиткән шул батальонның 70%-тан ашу Башкортстан кешеләре, Башкортстан егетләре хезмәттә. Һәм безнең Башкортстан егетләре бик әйбәт яктан үзләрен күрсәткәннәр. Һәм күрсәтеп тә йөрүләр. Хуышта һәр вакыт алар әзер, һәр вакыт алар дисциплина ягынан да көчле, шул вакытта республика ягынан да ярдәмен тоеп йөрүләр бит инде. Гуманитар ярдәм һәр вакыт барып итеп тора. Гуманитар ярдәм, бүтән ярдәм, тугандарын карау, гаиләләрен карау. Хатта бер ниндидә дә вак кына булып күренгән мәсьәләләр, мәсәлән, кайтып килү, отпускка кайтып килү мәсьәләләр, ул күңелнән ысқынмай. Һәр вакыт автобуслар бирелеп тора, шул ук вакытта егетләр үзләрен шанслы итеп тоя, шуңа алар шанслы итеп, менә матур гына итеп хезмәт итеп йөрүләр. Ул менә шуныңтан да безнең Башкортстан бит әйтәм бит, безнең илегезне хәрби традициялар, хәрби тарихы бик бай. Менә юкка гына түгел, безнең 2 тапкыр Совет Союзы герое Муса Гәрәев исемен бирүләр бик осраклы түгел. Чөнки менә Бөек Ватан сугышы тарихы әлеге вакыттагы замандагы менә вакыйгалар мен бик күп нәмәләр белән тап килә. Шул ук безгә каршы торган душман да шул ук икенче битлегендә сисмәй, шул ук менә фашизм, нацизм битлеге белән йөри. Шуңа ул юкка гына түгел, һәм менә шу телевизор аша үзем дә шәхси аралашкан вакытта егетләргә, уларның ата-әсәләренә аңлату эшләрен алып барган вакытта шу фикерде иткәргә тырышам. Безнең менә без ата-бабалар менә урланган кебек, без әле шу үзебезнең Башкортстан егетләре белән хәрби махсус хәрби операцияларда катнашкан тулы хынса горурланалабыз. Һәм юкка гына түгел, безнең менә республиканың шу башлангычларын ул бит күп кенә шундый тәкъдимдәр менә сылып карайык, бүтән региондар бәлки. Әмма хәрбиләр ягыннан ул шуга теге хуплау тапмай, улар бар. Ул бит ике яклы процесс, ике яклы нидер бер килешү. Ул безгә Башкортстанга, безнең халкына нидер бер ышаныч күрсәтү, һәм быга тиклем күрсәткән батырлыктарның менә бер билләһе дип әйтәм, нидер бер үзебезнең шуганда югары дәрәҗәле булуларын күрсәтә. Кайда мөрәҗәгать итәргә, әгәр дә мәсәлән бүген теләк уянды икән ди. Өфөлә штаб эшләп тора. Октябрьская революция урамында үз менә һәм контакт итегән селтәрендә бар мәгълүмат. Әлбәттә менә һәйдән дә менә күрәтердә хәзер заставка куеп
телефондар экранда күрһәтелә. Әле процесс әүдем генә бара, моны уйлашырга, һораулар бирергә булһа, моны кешеләргә кызык булып китә. Мин уйлыйм, күбрәк безнең 19-20 яшьлек, 18 яшьлек тулган егетләрнең ата-әниләренә бәлки кызыграктыр. Чөнки улар нидер ышанычлы ергә барып хезмәт итеп кайтуларын теләй балаларына, улларына. Шулай бит инде. Шулар белән бергә килеп без аңлатырбыз, һөйләшербез, нинди ердә, нинди шартларда уларның егетләре теләк белдерһә барга. Ниндидер яшь чикләү бармы? Бары тик яшьтәге генә алаһыгызмы? 18-дән 35 яшькә тиклем. Әмма шул вакытта машина йөртүчеләр, тәгъмин итү берекмәләр бар бит инде материаль-техник снабжение дигән подразделениеларында 45 яшькә тиклем әгәр дә халык аша тегәне медосмотрлар ниләр әбәт хайлау аша үтеп теләк белдергән кешеләр дә кабул итәргә мөмкин 45 яшькә тиклем. Яугирдар бар шундай. Әлбиттә. Шуңа сикләүләр моны шул 45 яшькә тиклем. Әлбиттә, моны дробна өйрәтергә яшәрәк кешеләргә, чөнки алар мин булай ял итеп әйткәндә телефон менән, смартфон менән туган балалар бит инде. Укыталар димәк аларда. Әлбиттә, өстәмә укыталар. Моны хәтта телефон менән яхшы гына куллана белгән яшь кеше, ул тиз арала гына 2-3 атнала шул төп эшенә төшенеп, өйрәнеп хезмәт ала. Әлбиттә, ул беренче дөйем хәрби әзерлек үтә, шуннан махсус хәрби әзерлек үтә. Менә шу боевой слаживание дигән нәмә бит, ул үзенең подразделениеләре менә бит әле төзелә генә бит инде. Төзелеп беткәч тә алар бер берәмек буларак әзерлек үтәләр. Артабан инде хезмәт итәргә. Димәк, менә бик әйбәт мөмкинлек. Менә телевизор караучыларга шул игътибар итәргә сакырам. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, инде һеҙгә исән-һау еңеү менән кайтыуығыҙҙы теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы махсус хәрби операция яугиры Шайморатов ордены кавалеры Илгиз Солтанморатов булды. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт.